Самара шәһәренә ирегеле котлау сәламен якташыбыз Абдряева Эльвира Рәис кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны якыннары. Урта Терешко авылыннан кайнана-кайнатасы Шәүкәт Зарифуллович һәм Камилә Касымовна. Сызрын шәһәреннән кайнапасы Лилия, тормыш иптәше Ринат, Лиана һәм Мәрьям котлыйлар. Ерак араларны якын итеп, видео язма аркылы гына булса да, үз кызыбыздай, сеңелебездәй якын киленебезне матур бәйрәме белән котлап китик. Адам баласының эчке дөньясы торган саен гына ачыла бара ди картлар. Бу бик дөрес сүзләр. Менә без дә яшәгән саен үз киленебезне тагы да ныграк яратып хөрмәт итәбез. Ул балабызны, энебезне бәхетле иткән, безгә хөрмәт белән караган үз гаиләбезнең үзәге дияр идек. Алтын куллары тынгы белми, йомшак йөрәге, ачык күңеле барыбызга да гел шатлык өләшә аның. Күзләреннән дә бары җылылык һәм нур гына бөркелә. Сөекле кешебез безнең, бүген бәйрәмеңдә ихластан сиңа һәм гаиләңә дә кырыштай саулык, сәламәтлек, олы бәхетләр, тау кадәр шатлык, сөенечләр телибез. Юлларыгызда очраган киртәләрне җиңеп чыга алыр өчен көчең булсын. Якыннарың гел янәшәңдә булып, сине бәхетле мизгелләргә күмсеннәр. Балаларыгыз да үз казанышлары белән сезне дә, безне дә шатландырсыннар иде. Кызык дөнья. Онлайн гына кунакларга ирешик, шулай видео аркылы котлап хәлләр белешик. Арабыз ерак булса да, күңелләр якын безнең. Котлы булсын бәйрәмегез, шатлык кыз артсын сезнең. Кара сызыклар артыннан аклары килә һәр чак. Алла бирсә матур таңнар әле бик күп туачак. Бәйрәмнәрне матур итеп, каршылагыз бергәләп. Кунакка онлайн булса да йөрегез сез кергәләп. Теләкләрне вагон итеп, җыйдык без котлауда. Сыклану да бар арада, кашырган мактавы да. Киленебез алтын безнең, күзләр генә тимәсен. Яннарыңа кайгы хәсрәт, бәла-каза килмәсен. Кабул итеп ал безләрдән музыкаль күчтәнешне. Татырга язсын бүген ул шатлыклы сөенешне. Кадерле Эльвира, чын күңелдән матур теләкләргә кушылып, бүләккә Әнвәр Нургалиев башкаруындагы күркәм җырны юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Narda hislerimni min sina бүләк итәм. Күңелемә хуш килердәй, инде җавабын көтәм. Бәхет шатлык белән үскән, син язгы умыр заян. Яннарымда син булганда, үтмәсләр гомер заян. İki dünya cennette gül, senin kaynar kuşakta. Bәхет шатлык белән үскән, син язгы умыр заян. Яннарымда син булганда, үтмәсләр гомер заян. Күзләргә кермим әле, синең язларда калам.
миңа башка чара